bir yıldan Qozonda o'zarga tegishli maxsus olimpiada yarışları için 5 sport qurilmasi saylab olingan. Aның birisi Boshqala o'zagindagi әлеге sport saroyi. Munda short track ham figurali shou bo'yicha qatnashuvchilar kuch sinashacak. Olimpiadaның ачылу һәм ябылу тантанасы Татнефть аренада узар дип планлаштырыла. Шоңгы биатлон комплексы, Буревестник стадионы, Qozon теннис академиясе, Зөя калкулыклары комплексы, сноуборд, шоңгы, флорбол кебек 7 төрле ярышны кабул итәргә тиеш. Бу курылмалар әлеге дөньякүләм чарага әзер дип белдерделәр бүген оештыру комитетында. Наша главная задача провести Олимпиаду на традиционно высоком уровне. На сегодняшний день мы ведем планомерную работу по подготовке Олимпиады. Налажено тесное взаимодействие с Министерством спорта России. Сформирована команда профессионалов. Создана хорошая городская и спортивная инфраструктура. Имеются все необходимые ресурсы. Акыл үзенчәлекләре булган кешеләр өчен махсус кышкы Олимпиада Qozonda киләсе елга 22-сеннән алып 28 гыйнварга кадәр узачак. Татарстанның дөньякүләм чараларны уздыру тәҗрибәсе зур. Бу юлы да сынатмас дигән ышаныч белдерә илнең спорт министры. Проведение Всемирной специальной Олимпиады в Российской Федерации. Махсус Олимпиада безнең ил өчен зур дәрәҗә, иң мөһим шарт чара узганнан соң да мирас калдыру. Bu yönelişte eş барлык федераль оешмалар тарафыннан алып барыла. Универсиада һәм башка зур спорт чемпионатларыннан соң Qozonda калган мирасның безнең ил өчен файдасы булачак. Махсус кышкы Олимпиадада Татарстаннан да спортчылар катнашачак. Алар арасында мамандышның мөмкинлеге чикле балалар өчен мәктәп укучылары да бар. Монда аларны чемпионатка әзерләү базасы булдырылган. Спортсменов большой шанс, да. Балаларның мөмкинлеге зур, без әзерләнә башладык инде. Һәрберсе нинди юнәлештә сәләте бар, шуңа карап өйрәтәбез. Кышкы махсус Олимпиадага әзерлек буенча федераль оештыру комитеты да төзелергә тиеш. Аны ил хөкүмәте вице-премьеры Дмитрий Чернышенко җитәкләр дип көтелә. Февральдә Qozonda аның репетициясе уза. Махсус Олимпиаданың кышкы спартакиадасы дип аталачак. Фәрүзә Мәҗитова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.